Менә Ойга Суфиян былай ди. Заман алдына босасы килә көчлеләр булды. Гыйлем күңел күзен ачар, нодаллык караңгылыгын җимерер. Олы дәрәҗәләргә ирештерер, дошманнарга корал булыр, һич бетми торган байлыктыр. Дилә үгет нәсихәт җыентыгында. Ә гыйлемне без китаплардан укып алабыз. Китаплар гаҗәеп эшләрне күрсәтүче көзгө. Аулакта сердәште, ялгызлыкта иптәште, гаҗизлек вакытында ярдәмче дә була ала. Олай гына да түгел, кайгылы вакытта шатлык китерүче, фикерләрне нурландыручы, үткән заман хәлләрен сөйләп торучы да ул. Китап уку кешенең йөзенә нур, күңеленә шатлык китереп, әгизләрен мәхәббәтле итә. Үз чыгышымда мин сезне шигырьләр дөньясына чакырам. Шигырьләрнең укучыларга ничек тәэсирен, аның тәрбияви дәрәҗәсенең көченә тукталып үтәсем килә. Каюм Насыйри китап әт-тәрбия китабының 34-нче нәсихәтендә шундый юллар бар. Әй, угыл, балаларга тәгълим, белем бирсәң, кичерәк вакытта бик ихтиҗат итә. Яшь чакта алган гыйлем ташка чокыр ясалган бизәккә охшар ди. Чыбыкны ничкә сагында бүгү уңайрак киләдер ди. Бу нәсихәттән күренгәнчә балаларыбызда, оныкларыбызда кичкенәдән китапка мәхәббәт уятырга тиешбез. Ни чәчсәң, шуны урырсың дип бабаларыбыз юкка гына әйтмәгәннәр. Чыгышын шагыйрь Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Ойрат Тәлгать улы Суфиянов турында. Аның балачагы Башкортстан Республикасының Балтач районы Усман авылында уза. Ул 85-нче елдан Чаллы шәһәрендә яши. Шагыйрь Ойрат Суфиянов шигырьләре белән иҗади дөньяга алып керә. Үзенең теле булмаган халык юк ди. Шагыйрь шигырьләрне һәрбер әйтелгән, язылган сүзнең мәгънәсен аңлап, аңа төшенеп укырга киңәш итә. Сүз Раббыбызның бөек бүләге ул. Сүздә чынлык, сүздә муҗиза. Бүгенгедәй киләчәккә таба үлемсезлек үткән юл суза. Җимерелә таулар, күлләр корый, фаны барда авыл калалар. Мәңгелекнең бакчасына төшкән шигырьләрдән, йөрәкләрдән күчкән сүзләр кала, сүзләр калалар ди. Автор сүз көченең югары бәһале булуын аңлап, шигъри юллар буларак һәм без укучыга да шуны сеңдерергә тырыша. Кешенең туганнан алып бөтен гомере буе аралашу чарасы булып торган сүзнең һәрберебез өчен тәрбия чарасы булып торуын беләбез. Кеше үзенең кичерешләрен, ниләр уйлавын, куаныч, сагыш сүзләр тизмәсе рәвешендә аңлата. Шагыйрь Ойрат Суфиянов үзенең шигырьләрендә укучыга гади күз белән генә күренми торган матурлык дөньясын таный белергә өйрәтә. Әлемнән дә татлы минем язмыш, бер кайгысыз шундый рәхәт яшим. Яшь аралаш көләм, түземлегем өзелмичә исән йөргәненә мин бу җирдә шундый рәхәт яшим, кан сауганын көтеп йөрәгемә. Шагыйрь тормыш мәгънәсе турында бик тәэсирле итеп яза. Аның шигырьләрендә тормышны ярату, олылау, кадерләү сизелеп тора. Һәр туының да үз матурлыгы, кабатланмаган, 100 елга бер дә, мизгелләрне дә мизгелләргә ялгап, өлгереп булмый кыска гомердә. Бар тасвирлаулардан югары калган илаһиям бар кояшлы җирдә. Ойрат Суфияновның шигырьләре гаять үзенчәлекле. Лирик геройның хис кичерешләре дә үзгә. Бер шигырьдә ул сызлап, актарылып, үксеп йөрәк булып, үксез йөрәк булып, кайгылардан шашып йомарлана дөньям. Әллә яшим җирдә, әллә сүнеп барам дисә. Икенчесендә лирик герой бөтенләй башка халәттә үзгә бер дөньяда яши. Таң туып килә. Бит алланып, уяна сабый дөньялык. Гыйфрәтле туйгым җанда балланып, мөлдерәп карый таңга, таң калып. Бу елларда тапкан, баккан анасына искиткеч тирән хөрмәт чагыла. Шулай ук дөньяны, тормышны бөтен тирәнлеге, бар яме, бар булмышы белән яратуы сизелеп тора. Сагыштан да олы шатлык табан. Тормышы биек караңгылыгы белән, каршылыктан акыл ян табан. Кайгыда да, бәхеттә дә сулыш, ачы, татлы, гам да тәм табан ди. Һәр яңа таңга карап елмаям мин ди герой. Әлеге шигырьдә тик аклыктан гына аклык туа, юк карадан аклык туганы дигән фикер белән дә очрашабыз.
Бу кыска гына юлларга күп мәгънә сыйдырган шагыйрь. Шигъри җанлы, шигъри күңелле егет мәктәп елларыннан бирле шигырьләр яза. Беренче шигырьләре Башкортстан Республикасының Балтач районы газетасында дөнья күрә. Күңеле бай, аның гыйлемле гаиләдә үсүе сизелеп тора. Аны аңлар өчен түбәндәге шигырь юлларын ишетүдә җитә. Фил шикелле көчле булмасам да, бөтенләй хәлсез түгелмен. Галәм кебек гади, тормышым кебек бер катлы да минем күңелем ди. Үзе турында галәм кебек гади, тормыш кебек бер катлы дип уйлаган шагыйрь язмыйча тора алмый. Аның беренче шигъри җыентыгы Кылычлы җил исме белән Татарстан китап нәшриятында басылып чыга. Дулкын бәрә, күзгә дулкын аша, үтеп керә кояш яктысы, җанда шигырь, шигырьдә җан яши, бер тамырдан алар ахрысы. Шагыйрь Айрат Суфиянов хыялый шәхес. Алай булмаса, шигырь юллары тумас та иде. Гомумән шагыйрьләр гади халәттә, гади ясылыкта яши, иҗат итә алмыйлар. Ул шул мөхитне тулыландырып, хыял бөек дип яза. Бу хыялны иксез-чиксез көченә, муҗизасына ышана һәм укучыны шуңа ышандырырга тырыша кебек. Хыял бөек. Әлдә хыял булып кошлар сайрый, таңнар атамы, чын барлыкка ашмас хыялларның бай тарафта икән ватаны. Айрат Суфияновның һәр шигыре я бер матур тавыш, я серле ачыш, я хыялый очыштыр. Өстәвенә алар ниндидер әрдүле ахаң моң белән дә төрелгән, искиткеч әсәрләр. Моңлансам да, моңланыгыз димин. Һәркем яши җирдә үзенчә, сискәнәм мин яшь бер гомер кебек, яшел килеш яфрак өзелсә ди. Шагыйрь үз-үзенә тылсымчы, хәтта изге дип атарга да җаен таба. Шок-шок кына мин тылсымчы булам, шок-шок кына әллә изге җан. Бу еллардан шагыйрьнең сүз белән даваларга әзер торган тылсымлы, сихри көче бөркелеп тора. Туган як, туган авыл. Һәр шагыйрьнең йөрәк түрендә сакланган символ. Айрат Суфиянов шигырьләрендә туган җир дөньядагы иң изге, иң рәхәт урын булып күз алдына килеп баса. Анда буран да җылы, әлеме дә әше түгел, кычытканы да кадерле. Кояшы, күге, ае якты, анда балачак. Шагыйрьләр барысы да туган белән авылдан. Туган яктан еракларда сагынып яшә аларны иҗатка этәләр дә инде. И туган як, нинди бөексең син, и туган як, нинди гүзәл син. Яраларың булса, үз ярамны ялагандай ялыйм төзәлсен. Шагыйрь бу шигыре аша без укучыдан туган ягына карата игътибарлы булуын сорый кебек. Сагыну дип исемләнгән шигыре дә моның бер дәлиле булып тора. Бераз гына миңа үпкәләпме, бераз гына әллә сагынып, чит җирләрнең бар хуш исен күмеп туган яктан. Кояш нурларында чагылып, ялан тәпи чапкан язгы шаян җилнең ялларына тагылып, сирин исме килә агылып, әнкәй әйткән ягымлы сүз булып, иреннәрдә кала ягылып. Менә ничек? Кем кайсы шагыйрь шулай иреннәрдә кала ягылып дип, туган ягының сагынуын аңлаткан. Туган як белән аерылгысыз бәйле бер тема, аналыгы мәхәббәт темасы да Айрат Суфиянов иҗатында читтә калмаган. Һәркемнең туган үскән җире үз әнкәсе кебек якын, кадерле. Бу ике төшенчә аның шигырьләрендә янәшә бергә бәйләнеп бара. Җанга шәфкать, олыларга хөрмәт, әнкәйнең йөрәгеннән ингән, күкрәк сөтен талкып имгәндә дә үбә и күз нурын дигән. Айрат Суфиянов табигать сулышын тоеп, шигырьләрдә аңа дан җырлый. Әкияттәге кебек кышкы бер төн, бәс каплаган апак каеннарны әйтерсең дә күрәм тәүге кабат, учлап, җиргә энҗе сипкән тулган айны, күлә-күлә мамыр карга батып, аклык кочагына егылганда, кышкы төннең ак уйларын данлап, җыр ярыла, чыңлап мин җырда. Айрат Суфиянов яшәү мәгънәсе турында уйлана. Бу зур галәмдә бар кешенең нинди генә кечкенә булуын үзенчәлекле сурәтләү чаралары белән бирә. Аткан һәр таңның үзенчәлекле булуын, көннәрнең дә бер-берсен кабатлавын искәртә ул. Ләкин шагыйрь бер качанда өметләр ашкынуын тыймый, киләчәккә өмет белән карый. Һаман кояшка үрелә, өметләр ашкынуы, мәңге көрәшеп армаган кеше ул, ташкын улы ди. Чынлапта, бер вакытта да өметне үзәргә ярамый. Билгеле, безне өмет яшәтә.
Шуңа да күрә өметләнеп яшәргә кирәк. Шагыйрь җирдә яшәүе, иҗат итүе, табигатьне тоюы, аның һәр хәрәкәтен сизүе, көмеш чишмәләренең челтерәвен ишетү белән дә бәхетле. Уй тоелы гали кеше булып, җирдә яшәү бәхет инде ул ди. Автор без укучысын да шигырьләр белән тәрбияли. Ул бәхетле шәхес. Шугыр тиңсез бәхетен ул меңнәр белән бүлешергә ашыгып булай ди. Чишмә булып бәреп чыккан идем, бәгыремнән туган җиремнең. Су ичегез, bir үк су ичегез. Сусаганда юлда арганнар, бу дөньяны коткарга теләп, матурлыкка таба барганнар дип чын күңеленнән әйтә. Шигырь юллары тулырган илаһи мизгелләр бик күпләрнең күңелен яктыртсын, балкытсын инде ди. Шагыйрь күңеле изге теләк, изге уйлар белән яна. Шигъриятне тиңсез чәчәк күреп, сайрый-сайрый килеп кунган идем кошына. Юмылды да йотты шул мизгелдән бер әсир аның ташында. Ачылса да чыкмандырлар, шул хәләттә килә яшисем дип яза шагыйрь. Әле алга таба да күңелнең мең кылын тибрәтерлек берсеннән-берсе матуррак, мәгънәлерәк шигырьләрен укып ләззәтләнербез. Укучыларны ялгышлардан, төзәлмәс хаталардан бары тик шигърият дөньясы, әдәбият саклап кала. Әнә кошлар да канатлары ныгыгач кына баласын оясына очыра. Безгә дә табигатьтән үрнәк алырга кирәк. Балалык чоры мәңге дәвам итми. Аның гомере кыска. Сабырлык һәм түземлек, игътибар һәм ярату белән балаларыбызны кеше исеменә лаек булырлык дәрәҗәдә тәрбияләсәк иде. Бары тик билгеле бер эзлеклелектә максатчан эш алып барганда гына укучыларыбызда югары әхлак сыйфатларын нәтиҗәле тәрбияли алырбыз. Укучы дәрестә алган белемен матур әдәбият әсәрләре белән ныгытып барса, тема тагын да үтемлерәк була. Ә туган якка булган мәхәббәт шигъри юллар аша күңел түрләренә нык сакланып кала. Шагыйрь күтәргән тормыш, язмыш, туган як, әтиәнең табигать һәм башка темалар һәр укучының игътибар үзәгендә. Яшьлегендә алган белем, тәрбия ул гомер буе озата бара. Рәхмәт сезгә.